Hayırlı kеш, hürmetli tamашachılar. Менә видеоны куйган идем. Татар атларының ничек үрчетәймеш дип. Шунда бер Facebook'tan берсе малай язган. Татар атлар юк, бу башкорт атлары дип. Менә әйтәсем килә шуны. Ул менә шул теге Карабаш авылында атларны үрчеткән адам 500 аты бар аның. Менә президентта аппаратта очрашу булган, шул ат тотучылар белән әңгәмә булган, аларга әйткәннәр, әллә хәзер 30 мең Татарстанда ди ат ди, шуны имеш 30-нчы елга кирәк имеш, әллә 50, әллә 80 меңгә үстерергә имеш санын ди. Шуны әйтәс килә, миңа шул менә мин аны кызганышка каршы ул вакытта камера сүнгән булган иде. Айрым язып була инде анардан әйткән сүзләре. Ул әйтә, Татарстанда ди мәсәлән ди, бүтән төбәкләргә караганда шул, хатта Башкортстан, Чувашия булсынмы мәсәлән, бүтән ниләр, өлкәләр, күршедәге Казакъстанны алсак ди, шулар белән чагыштырганда ди, Татарстанда ди, Советлар Союз чорында ди, ат тотырга рөхсәт бирмәделәр ди. Шул бәлки Мәскәүнең шул сәясәте булган, безнең татар атын битерергә. Ник шулай менә шулай сәясәт шундый аларын булган аңлап булмый. Шуңа күрә хәзер менә күрдегезме? Ул да әйтәм, ник син менә кымыз сатмыйсың? Алар аңлата башладылар. Бик күп ди шундый теге эше ди аның ди. Безгә ди төрле ниләр таләпләр куялар ди. Менә шушындый без аларын ди кызганычка каршы үтәп булмый безгә андыйларын ди. Шуңа күрә без аны үзебезгә генә ясыйбыз ди. Менә Башкортстаннан безгә килә. Хатта менә берсе ат төшергән имеш. Башта настоящий башкирский кумыс дип. Шунысы мин шип видео куйган идем, фотоны куйган Facebook'ка бер малай теге хәзер Төркиядә тора ул. Булат исемле. Ул миңа язган, син кара анда ни сыйыр ите сыйыр, гафу ите, сыйыр сөте, биянеке юк. Караган идем, дөрес тә бия сөтен әйтәсе, б хәрефе дә юк икән. Шуны әйтәс килә. Менә хәзер инде мәсәлән Башкортстаннан килә тагы. Ансы мин теге Карабаштан кайткач, шин кымызны эчкәч, монда инде айырмасын бик артык сизмәдем. Шуңа күрә инде мин ала башладым. Кеше керә дә, 123 сум кыйбат инде. Мен әйтәм, ничек инде менә кымыз бит ул, кымыз билмисез, иммунитетты күтәрә, бик файдалы нәрсә дип. Шул беләсезме, әйтәм, менә бит Тарловкада мәсәлән санаторий булды, сугыш, икенче дөнья сугыш, ягъни бүтән ватан сугышында алар шул җәрәхәтләнгән шуларны Тарловкада санаторийда аларны инде төзәлергә, дәваланырга алып килделәр. Күбесен шунда Тарловкада мәсәлән безнең Габдулла Тукай инде чехотка, ягъни теге нәрсә диләр, туберкулез булгач, ул шул Троицкига барып шунда дәваланган, кымыз белән хәл кергән үзенә, ичмәсәм. Шуны әйтәс килә. Менә бездә юк ул. Татарстанда нинди әллә катлаулы шартлар тудыралар, чик чыгармасыннар. Нигә менә шул Башкортстаннан әллә каян китерәләр? Анда имеш шартлар әллә каты түгел микән әллә, белмим менә нигә. Безнең үзебезнең Татарстан җумһуриятендә шундый катлаулы шартлар тудыралар. Менә шуны беләсем килә, мин журналист буларак, мине гел шул кайгырта шул менә мәсьәлә. Ничек эшләргә, ничек нәрсә тотынырга белмим. Мәсәлән, Казанда буламы, Конгресс татар шунда бер җирдә президент янына килеп сорасың, ул бит әзер булмый җавап бирергә. Шуны әйтәс килә, аны башта материаллар җыеп аңларга кирәк, төбенә хәтле нинди теге аңларга нинди сәбәпләр. Шунасын инде әзерләп, я материал чыгарып, я бер кагазга язып шул барысында тоттырга президентка кулына, Рустам әфәндегә кулына. Менә укыгыз, сезнең ничек карашыз, нинди шушындай нигә хәлгә диергә. Шуны әйтәс килә. Менә инде хәзер ни Игра молоко дигән Удмуртиядә нинди яхшы ризыклар җитештерәләр. Татарстанда мен әйтәм, нигә җитештермәйләр шуны? Аны мин әйткән, менә бәлки әйтәм, алар раздолье дигән
шикләнгән оешмамы нәрсә инде шунда. Алар инде безнең Чаллы шәһәрендә, мәсәлән, алар бик күп шунда кибетләр ача башлады. Халык гел тора, чират килеп алалар. Бүген карасам, тагы төрле ризыклар чыккан. Бәяләр түбән дип әйтеп булмый. Кичкенә мәсәлән ни? Кичкенә. Менә мәсәлән, базарда аласың 100 сумга, анда бер ярты киломе ни иремшек. Амында кичкенә генә ул әллә 200 грамм ни барысы. Язган шунда пакет нигә упаковкасына имеш ни дип. Ваниль белән 71 сум тора. Күрдегезме ничек? Акыллы кеше акча ясый беләм. Әйтәм, бер ягыннан акыллылар эшләп яталар. Мин аларга гел килеп, әйтәм, җитәкчеләргә әйтегез тегендә. Сыйфатны төшермәсеннәр. Алар сыйфатны төшерсә, мин шулык тавыш күтәрәм дә куптарам да әйтәм. Татарстанныкын таләп итә башлыйм. Җитештерсеннәр дип шундый ризыкны. Мин әйтәм, ул бит эш урыннарны тегендә оештыралар. Монда түгел, бездә халык монда эшсез катала бирсә дә. Икенчедән, салымны кайда түлиләр? Шунда түлиләр. Аның бюджетына. Без тик акчаны биреп кенә торабыз менә. Безнең Татарстан шундый мискин, или алар бит Удмуртия, Марий Эл, алар бик авыр яшиләр финанс ягыннан. Безнең бай Татарстаныбыз андый эш белән шөгыльләнәс килми. Менә шуның сәбәбен беләсез менә нигә аны шулай безне шундый хәлдә икән. Менә шул сораулар күп. Тик әйтә берәү, ул ди, один ди дурак столько вопросов задаст, 100 мудрецов не смогут ответить. Менә монда бәлки шулдыр, но мен бераз инде уйланып йөрим, әйтәм. Дуракмы, юкмы, әйтәм. Күп сорауларга үзем җавап бирә алмыйм. Әйтәм, аларны тикшереп, күбрәк кызыксынып, нинди сәбәпләр, шул нидә шунда гына тик җавап таба алмасаң, әйтәм, хәзер белмим менә. Менә бәлки шуны тамамлармын, а то мин 10 минут ясыйм да, бик озындыр, кайсылары арып бетәләр, ялкытадыр һәркегезне. Шул мәйтәсе килә. Әгәр дә сезнең фикерләрегез булса, зинһар сез уртаклашыгыз. Мин беләсем килә. Берәмләп барыбыз бергә булсак, ул бәлки без максатыбызга ирешәбез, бер Алла бирсә, бер нәтиҗә булыр яхшы. Абылай менә һәр кайсыбыз аерым шулай сөйләп нитсәбез, файдасы булмый ул. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау торыгыз, уңышлар сезгә.